Мин Апас районы Шүригураш гомуми белем бирүү мектебинин 7-нче сыйныф укучысы Хоснуллина Ралине Равиль кызы. Туфан Миңнуллин кулъяулык. Ул кыяш шуның өчен кыз көткән дип атала. Борын заманда йола булган. Тирәяк авылларның егетләре, кызлары күл ташыган көнне кич белән кыя янына киләләр икән. Кызлар бу көнне үзләре чиккән кулъяулык алып килгәннәр. Кыя өстенә менә шул кулъяулыкларга таш бәйләп, күлдәге бөтерчек инеп торган бер урынга ташлаганнар. Егетләр кыя итәгендә шул кулъяулыкларның агып чыкканын көткәннәр. Агып чыккан бер кулъяулыкны бер егет ала барган. Кайсы егеткә, кайсы кызның кулъяулыгы туры килсә, шуларны ярешкәннәр. Бер елны шулай кыя янына егетләр, кызлар җыелган. Кызлар үз теләкләрен җыр белән әйтеп, кулъяулыкларын чиратлашып күлгә салганнар. Кызлар үз теләкләрен җыр белән әйтеп, егетләр кулъяулыкны алгач, кулъяулык иясенә җыр белән җавап бирергә тиеш булган. Йола буенча егетләр белән кызлар саны тигез булырга тиеш булган. Менә шул елны 20 кызның кулъяулыгы агып чыкканын 20 егет көтеп торган. 19 кулъяулык агып чыккан, бер кулъяулык чыкмаган. Кулъяулыксыз калган егет аның агып чыкканын бер атна кыя төбендә көткән. Кулъяулык чыкмаган. 3 көннән соң күл ташудан туктагачты көткән егет. Ай көткән, ел көткән. Һәм менә безнең заманга, безгә истәлеккә шушы кыя һәм егетнең җыры калган.